Muhterem тамашачыларыбыз, siz bütün dünyaga сибилеп яшәүче милләттәшләребезнең яшәешен, көн күрешен яктыртучы татарлар тапшыруын карыйсыз. Siz кайда, без шунда. Бүген безнең программада Шәхесләр сәхифәсендә танылган язучы, публицист, Татарстан Республикасының ат казанган мәдәният хезмәткәре Вакиф Нуриев. Без татар шундый халык, туган тел минемчә бетмәячәк. Бер кашында бетмәячәк. Ел сайын югары Уфалидә татар мәдәнияте көннәрендә татар милли ризыгына аерым урын. Мин бар халыкны да чакырам, актив булырга, бәйрәмнәргә йөрергә. Татар музыкасы тарихының күп кенә әһәмиятле вакыйгалары Нәҗип Җиһанов исеме белән бәйле. Татар бөек композитор Нәҗип Җиһанов Казахстанда, Уральский шәһәрендә туып үскән. Аның укучылары Россиянең төрле өлкәләреннән була. Баязит Шаих Хайруллин һәм аның Дагыстан җирендәге тоткан дәрәҗәсе. Бабайның документлары миндә сакланды. Качан ул туган, качан ул торган, ул бит Уфада торган. Уфадан монда Дагестанга җибәргәннәр. Аяз Гыйләҗев аның мирасы туган ил һәм дөнья мәдәниятендә. Мәдәниятләр бәйләнеше кысаларында Шыңгыз Айтматовның иҗат дөньясы. Казанда 2 дөнья күләм танылган шәхесләрнең исеме белән бәйле 2 фәнни гамәли конференция эшен башлады. Халыкара фәнни гамәли конференцияләрдә 9 секция эш алып бара. Катнашучылар арасында Азербайҗан, Казахстан, Кыргызстан, Төркия, Германия, Венгрия һәм башка илләрдән килгән галимнәр чыгыш ясыйлар. Пленар утырышта аларның фикерләрен, чыгышларын игътибар белән тыңладылар. Кайберләре белән без дә аралаштык. Чынында Шыңгыз Айтматов бул әлбәттә Кыргыз элинең улы. Андан соң ал мурдагы Советтер Союзунун көрүнүктүү жазуучусу, андан соң ал бүтүндөй түрк дүйнөсүнүн көрүнүктүү калемгери, анан албетте ал бүтүндөй ааламдын, дүйнөнүн атактуу жазуучусу. Әлеге конференция 2 бөек шәхеснең исемен берләштерә. Пленар утырышта аларның иҗатына багышланган чыгышлар ясалды. Истәлекле бүләкләр тапшырылды. Киләчәктә дә мондый утырышларны оештыру буенча сүз барды. Менә яңа гына пленар утырыш тәмамланды. Бу 2 язучыга бергә турып бәя бирдек һәм аларны бергә өйрәнү, бергә тикшерү, алар турында фикерләү, ул бик күп яктан аклана. Ләкин шул ук вакытта без инде аларга индивидуаль бәядә бирергә тиешбез. Төрле кызыклы чыгышлар искә алулар белән үрелеп барды. Чыгыш ясаучылар арасында язучыларның дуслары, туганнары, хезмәттәшләре дә бар иде. Узак та үтмәде. Зәки Нури мине үзенең урынбасары итеп билгеләде. Һәм проза, тәнкыйть, тарих, драматургия әсәрләре тулысынча минем ашагызда торган булды. Менә шул елларда без Әмирхан Янки, Нурихан Фаттах, Мөхәммәд Махдиев, Мәхмүд Хасанов һәм әлбәттә инде Аяз Гыйләҗев белән иң якын дуслар булып киттек. Алар һәр язган әсәрләрен туры минем өстәлгә китереп куялар иде. Нәкый апа ялдаш мин битиме? Сүз дә юк, күңелле хатирәләр. Бу 300гә якын төрле илләрдән, төбәкләрдән җыелган зыялыларны берләштереп, татар халкының мәдәниятен саклау һәм таныту өчен башкарылган гамәл. Ә бит быел 2 бөек шәхес Аяз Гыйләҗев һәм Шыңгыз Айтматовның 90 еллыклары. Анын için biz şul Tatarlarının şulay kıymet verirlerini öz milletteşlerine, bu Tatarların çünkü ol gururu, ol eybet yazıcı, ol eybet Sovyet çorunu, Tatar turmuşunu, anın kitaplarını okusakız anda bütün Tatar turmuşu var. Шундай эчтәлекле фәнни гамәли конференцияләр ешрак булып торсын иде. Динара Хабибуллина, Татарлар, Казан. Күренекле, мәшһүр шәхесләребез элек-электән милләтебезнең данын еракларга таратучылар. Татарлар тапшыруы халкыбызның данлыклы ул кызлары турында сөйләвен, аларның фидакар хезмәте белән таныштыруын дәвам итә. Бүгенге тапшыруыбызның герое танылган язучы, публицист, Казан утлары журналының җаваплы сәркатибе, Татарстан Республикасының ат казанган мәдәният хезмәткәре Вакиф Нуриев.
Халык язучылар берлегенә ашыга. Вакиф Нуриевка 60 яшь тулды. Арчалылар айрым зур төркем белән килгән. Нихәлең бар балам дигән китабы чыгуы, аңа фидакарь хезмәт өчен медале бирелүе безнең якташлар өчен шундый зур горурлык, без аның белән горурланабыз. Аның әсәрләре укыла, балалар өчен язылган хикәяләре дә. Вакиф Нуриев Арча районы Сыжы авылы егете. 1958 елның 17 августында туган. Рәсем ясап җиндәндем. Аннары фотога төшереп, фотоаппарат алып бирделәр, фотога төшерүләр дә. Алар үлем мине матурлыкны күрергә, менә ул тормышка башкачарак карарга өйрәттеләр булса кирәк. Нәрсә язасың инде балачакта шул яшьлинчәгә язам инде үзебезнең көл җыюны, макулатура җыюны, тимер тимер җыюны, вакытта без пионерлар бит, мәш киләбез. Журналист язучы булу хыялын тормышка ашырып, гомер буе шул фидакарь хезмәтенә тугры булган шәхес ул. Кайф төшкән чаклар була инде. Менә кулыннан каләм төшкән чаклар була инде ул. Әле һәр качакта язырга утырып карыйсың инде, бер язып булмый менә, андый чаклар да була. Ул образлар, ул фикердә, ул сюжетта иң беренче күңелдә туа. Күңелдә туа, ул сине йөри, азаплап, кагазгә төшер вакыт җитә бер вакыт. Ул менә үзеңне мәҗбүр итеп языймы дип язып булмый. Ул күңел халаты, язу әйтәмеш, аның үз вакыты җитә. Ул бала кебек, үз вакыты җитә туа менә. Казан дәүләт университетының журналистика бүлегендә белем ала. 5нче курста укыганда яшь ленинчә, хәзерге Сабантой газетасы редакциясендә хезмәткәр булып эшли башлый. Җаваплы сәркатип, баш мөхәррир урынбасары дәрәҗәсенә күтәрелә. Татарстан китап нәшриятының сәясәт редакциясе мөдире булып ташлап ала. 1990 елда аны Шәһри Казан газетасы редакциясенә эшкә чакыралар. Башта бүлек мөхәррире, аннан баш мөхәррир урынбасары була. Соңрак Вакиф Нуриев Салават күпре һәм сәхнә журналларының баш мөхәррир урынбасары булып эшли. Җавап эшләрдә булса да, гел шул иҗат дөньясында кайнадым. Шул редакцияләрдә, менә әйтәмеш, инде мин кичкенәдән үземә журналист булам дигән хыялны беркетеп куйган идем. Аллага шөкер, мин аңа ирештем. Ходай Тәгалә ирешергә мөмкинлек бирде. Ярты гасырдан артык тугры шушы хыялга тугры калырга насыйп итте Ходай Тәгалә. Аллага шөкер. Ул минем шуңа күрә мин комачаулады бу дәүләт эшләре дип әйтә алмыйм. Әйтәмеш, алар барысы да шул иҗат кешеләр белән аралашу, шул иҗат мөхитендә яшәү. Кешеләрнең язганнарын уку, алардан гыйбрат алу, алардан сабак алу, ничек язарга кирәк, ничек язмаска кирәк, гел шул минем менә хезмәтем миңа ярдәм итеп тордылар барысы да. Вакиф Нуриев матур әдәбият, хәрефләр һәм әдәби образлар дөньясына җаны тәне белән гашыйк язучы. Аны яратып укыган кешегә, аны шуның тәмен ләззәтен татыган кешегә, ул бик зур бәхет бит ул әдәбият. Бик менә шуны балаларга менә яшьләрдән аңлатырга менә иң борчыган мәсьәлә шул хәзер. Туган телсез мин күз алдына китерә алмыйм. Яшәүне үзе ничек туган телсез халыкның, милләтнең ул мөмкин түгел яшәү. Туган тел, без татар шундый халык, туган тел минемчә бетмәячәк. Бер кайчан да бетмәячәк. Туган тел ул яшәячәк. Туган тел яшәгәндә әдәбият та яши, әдәбият яшәгәндә сәнгать та яши, мәдәният та яши, барысы да яши. Мин оптимист булып карыйм барысына да. Күптән түгел табадан төшкән «Ни хәлең бар, балам» исемле китабын укучы айрыша үз итте. Ул Мөхәммәд Мәхдиевнең якты истәлегенә багышланган. Минем әни Мөхәммәд Мәхдиев белән Арча педагогия училищесында бергә укыганнар, бер төркемдә. Бергә урман чыгып, төнгечтә торып укырга бара торган булганда урманны чыгасы. Әниге сөйли, хәзер дә сөйли ул әни, Аллага шөкер исән сау. Бүрләр, ачлык, гел менә Мөхәммәд абыйны сагынып, менә аны ихтирам белән искә алып сөйлиде. Ничек әле ул булды? Ул булмаса без укый алмыйдык дип сөйли торган юлы. Язарга кыймыйм, чөнки шундый мәшһүр язучы турында әйбәт язарга кирәк бит инде. Һәм Вакиф әфәнде әсәрнең бик кызыклы формасын тапкан. Мөхәммәд Мәхдиев турында хатирәләрне топлаган китап шулай туа. Миңа кил җүнле кешеләр очрап торды. Нур Арсланов, Нәби Дәүли, Шәүкәт Галиев инде, Илдар Юзеевлар алар инде
һәр даим килеп торды. Мөхәммәд Мәһди бу шәхесләрнең тагын шул ягы миңа бик ошый диме. Менә син булай, син тегеләй булай яз дип алар бер кашанда булай сөйләмиләр диме. Менә шул моторына аралашканда инде аларның туясын нителәгәннәрен менә алар аны җайлап матур итеп әйтә беләләр. Әлбәттә, гомер узган сайын тормышка караш та үзгәрә юбиләр. Ниндидер менә артка борылып карыйсың инде ул. Белгән юл теге хәрәкәткә дә инде әзрәк салмаклык керә. Инде сүзләрне дә инде башкачарак әйтәсең кебек инде. Әмма менә нәрсә генә булса да барыбер картаясы килми. Дөньяның шушы тормышның рәхәтен күбрәк күрә башлыйсың, күбрәк аңлый башлыйсың, күбрәк бәяли белә башлыйсың. Үкенеч тә бар күңелдә. Менә яшьлектә шуның кадерен белмәгәнмен. Юбилей кичәсен дусты, хезмәттәше Камил Кәримов алып барды. Хәзер 38 ел, 39-нчы китте, һаман бергә. Әле әрләшеп тә булмый, бүләсәй бердә юк име. Гел аңлашып, сер сөеп торабыз. Менә аң киңәшкә ярый торган җегет ул, киңәшкә ярый торган. Дөрес ул әкрен. Ул минем кебек тиз генә әйтеп бетерми сүзен, зүбзүп кенә әйтәме, уйлап кына әйбәт. Һәм төп әйтә инде. Шуңа күрә яшь булуына карамастан киңәшкә дә ярый әле миңа име. Ләкин бер-беребезнең иҗатын белеп торабыз. Язганчы да киңәшәбез кайбер нәрсәләрне, язгач сөенә укыйбыз име, мактанабыз бер-беребез белән. Чөнки бу җегеттә потенциал бар иде. Ул бары тик оештыру эшләрендә күп катнашып, иҗатка вакыты әс калган. Ә менә хәзер ул гөрләп яза хәзер, язмаган еллар өчен име үч итеп. Шуңа күрә мин аннан әле бик зур әйберләр көтәм. Вакыйф Нуриев Абдулла Алиш исемендәге әдәби премиясе лауреаты. Юбилей кичәсендә аңа фидакарь хезмәте өчен медале белән бүләкләнәчәге турында хәбәр иттеләр. Лейсин Хаҗиева, Татарлар, Казан. Сез Татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Ел сайын югары Уфалида татар мәдәнияте көннәрендә татар милли ризыгына аерым урын. Мин бар халыкны да чакырам, актив булырга, бәйрәмнәргә йөрергә. Татар музыкасы тарихының күп кенә әһәмиятле вакыйгалары Нәҗип Җиһанов исеме белән бәйле. Татар бөек композитор Нәҗип Җиһанов Казахстанда, Уральский шәһәрендә туып үскән. Аның укучылары Россиянең төрле өлкәләреннән була. Баязит Шаих Хайруллин һәм аның Дагыстан җирендәге тоткан дәрәҗәсе. Бабайның документлары миндә сакланды. Качан ул туган, качан ул торган, ул бит Уфада торган. Уфадан монда Дагестанга ебәргәннәр. Көньяк Уралның югары Уфалы шәһәрендә татар милләтенең киләчәге өчен җан атучылар күп яши. Узган якшәмбедә алар җирле мәдәният сараенда зур бәйрәм оештырдылар. Аны татар мәдәнияте көне дип атаганнар. Концерт программасыннан тыш балан бәлешләре әзерләү буенча аш-су бәйгесе үткәрелде һәм күргәзмәләр оештырылды. Тулырак мәгълүмат киләсе видеоязмада. Югары Уфалы шәһәре Шиләбе һәм Свердлау өлкәләре чигендә урнашкан, аңа 250 ел элек нигез салынган. Шәһәр исеме елга күлләр атамаларыннан алынган дип фаразлана. Татарлар һәм башкортлар Уралда беренче металлургия заводлары барлыкка килгән вакытлардан. Заманында алар җирле халыкның яртысын тәшкил иткәннәр. Соңгы җанисәп буенча татар һәм башкортлар мондагы халыкның 15% тәшкил итә. Наша малая родина, город Верхний Уфалей, действительно населяет много национальностей. Но исторически сложилось так, что в принципе это были земли татарского и башкирского народа. Исконно, исторически сложилось так. И, конечно, можно сказать, что это коренное население, которое основало наш город Верхний Уфалей. Реда Мәүлиджан кызы Кабирова югары Уфалының хөрмәтле кешесе. Башта ул Татарстан һәм Башкортстан республикаларыннан килгән артистларның гастрольләрен оештыру белән шөгыльләнә. Аннан соң җәмәгать эшенә керешә. Татар милли тапшыруларын алып баручы була. Чиләбе өлкәсе Татар конгрессы башкарма комитеты әгъзасы. Реда Кабирова тәкъдиме белән югары Уфалыда мәчет төзелеп бетә. Ул 14 ел дәвам иткән була. Шәһәр китапханәсендә татар китабы бүлеге ачыла. 15 елдан артык мирас татар мәдәнияте үзәк эшли. Милләт эшенең, милләт мәдәният эшенең мәгънәсен аңлап бетермәгән елларда да алар җирле хакимият белән уртак тел таптылар. Монда яшәүче башкортлар белән уртак тел таптылар.
бергә эшләр, бергә яшиләр. Шул ук вакытта татар телен, татар мәдәниятын чиста рәвештә алып баралар. Ел сайын Югары Уфалыда узган татар мәдәнияте көннәрендә татар милли ризыгына аерым урын. Чөнки татар халкының мирасы аның җыр биюләре, кием салымнары гына түгел. 2 ел элек бәйрәмнең төп милли ризыгы чәкчәк булса, узган ел бәлеш, быел Уралның көзге җиләкләре, балан, кыртмәлек һәм миләш белән камыр ризыклары иде. Пешерүчеләрнең исә аларны яратуы бала чактан ук килә. В основном безнең балан, муел, шундый лидер белән үстектә инде. Бәрәнге, юва, без үскәндә артык мондай әйберләр булманы ашау ризыклар. Аш-су бәйрәме ризыклардан авыз итүдән башка була алмый билгеле. Бу Урал татарларының күршеләрен сыйларга, бер-берсеннән өйрәнергә зур мөмкинлек. Дөресен әйткәндә, һәрбер өлкәдә үзенең татар ашлары аерыла. Акцент ясалган күбрәк баланга. Балан компотты дисеңме, балан бәлеше дисеңме, баланны кайда булдырылганнар барсында кулланып, менә шундый тәмле азык әсерләгәннәр безгә, минем үземә лично бик тә ошады. Халык күбрәк җыелса, бәйрәм тагын да яктырак, шатлыклы һәм онытылмас булыр иде. Реда Кабирова сүзләренә караганда, бүген кешеләр бер-берсе белән очрашуларда түгел, социаль челтәрләр һәм интернет аша аралашуны өстен күрә шул. Татармын дигән горурлык ул кайдасың? Горур булып, менә җыелып килеп, безнең татар көннәре, безнең татар праздниклары, татар сабан туйлары, татар концертлары килгән дип шартлатып басып, үзебезнең күрсәтергә кирәк. Менә мин шунысын телим халкыбызга. Ул бит мероприятиегә йөрүгенә түгел, үзебезнең барлыгыбызны күрсәтергә кирәк. Тарихи ватаннан читтә яшәүче татарлар өчен концертлар туган мәдәният белән очрашу урыны. Татар мәдәнияте көненә үзешчәннәр зур концерт әзерләгәннәр. Алар җырлады, биеделәр, шаярттылар да. Һәр чыгышны тамашачылар көчле алкышлар белән каршы алды. Аларны Чиләбе өлкәсе татарлары конгрессы, Татарстан Республикасының Урал төбәге буенча даими вәкиллеге һәм Чиләбе өлкәсе татарлары конгрессы котлады. Көньяк Уфалы татар мәдәнияте үзәге рәисе һәр вакыттагыча кызы һәм оныгы белән чыгыш ясады. Бәйрәмнең хөрмәтле кунаклары чыгышы тагын бер күркәм бүләк булды. Ләйсәнә Садретдинова, Әлфия Габдушева, татарлар, Чиләбе өлкәсе. Татар музыкасы тарихының күп кенә әһәмиятле вакыйгалары Нәҗип Җиһанов исеме белән бәйле. Ул ярты гасырдан артык иҗат белән шөгыльләнеп, бай мирас калдырган композитор гына түгел. Җиһанов татар музыка сәнгатенең иң нәтиҗәле һәм киң кырлы эшлеклесе. Бөек татар композиторының иҗади мирасы истәлеге итеп, аның туган җирендә, Җаек шәһәрендә беренче халыкара балалар яшүсмерләр музыка конкурсы үткәрелде. Сүз Әдилия Тугбатовага. Нам кажется, что вся жизнь Жигана, его музыка, его общественные педагогические работы – это непрерывная страстная борьба. Татарстан СССР композиторлар берлеге идарәсе рәисе, берлекнең иҗади җитәкчесе һәм Казан консерваториясе ректоры Нәҗип Җиганов симфоник музыка үсешенә һәр вакыт төрлечә ярдәм иткән. Композиторның иншалары Казанда гына түгел, Мәскәүдә дә яңгырый иде һәм бүген дә аның көйләрен яратып тыңлыйлар һәм уйныйлар. Нәҗип Җиганов халыкара йолдызлык фонды җитәкчесе Светлана Тинищева сүзләренә караганда, конкурсның төп максаты балалар һәм яшьләрнең мәдәни, эстетик дәрәҗәсен күтәрү, яшь талантларның иҗади сәләтләрен үстерү, бөтен дөнья музыка мәдәнияте кыйммәтләре белән таныштыру һәм халыкара мәдәни элемтәләрне киңәйтү. Татар бөек композитор Нәҗип Җиганов Казахстанда, Уральский шәһәрендә туып үскән. Безнең якташыбыз Нәҗип Гаязуллының ихтирам белән искә алып, аның белән горурланабыз. Шуңа күрә Уральский шәһәрендә балалар һәм яшьләр арасында музыкаль конкурс уздырдык.
Конкурста катнашучылар танылган композиторлар Бах, Бетховен, Чайковский, Жиганов, Жубанов әсәрләрен башкардылар. Һәр кайсына оештыручылардан истәлекле һәм махсус бүләкләр тапшырылды. Конкурста катнашучыларга видео жыйылыш аша Нажип Жигановның улы Иван да чыгыш ясады. Уверен, что те молодые исполнители, которые примут участие в конкурсе, полюбят музыку моего отца. Она будет сопровождать их по всей жизни и поддерживать. Шул ук көнне музыка уку йортлары укучылары һәм укытучылары өчен Казахстан һәм Россиянең танылган музыка сәнгате осталарыннан ачык мастер-класслар узды. Шулай ук Нажип Жигановның тормышы һәм иҗатына багышланган күргәзмәсе оештырылды. Нажип Гаяз улы Жиганов әйткәнчә, балаларны кичкенәдән ук матурлыкны яратырга һәм кадерен белергә өйрәтергә кирәк. Моннан җәмгыятенең мәдәни дәрәҗәсе һәм рухи дөньясы торачак. Һәм бүген дә музыка ул үзенчәлекле, һәркемгә аңлаешлы тел. Ул төрле милләт кешеләрен берләштерүче, халыклар арасында аралашуның иң яраткан ысулларының берсе булып кала. Адиля Тухбатова, Бауыржан Кажаканов, Денис Спиридонов, Татарлар, Уральск, Казахстан. Бүген без сезгә татар-башкорт дин әһеле Дагыстан Республикасында бик хөрмәтле шәхес Баязит Шәйх Хайруллин хакында җиткерербез. 1918 елдан 1950 елга кадәр ул Махачкалада имамлык итә. Аның укучылары Россиянең төрле өлкәләреннән була. Баязит Шәйх Хайруллин һәм аның Дагыстан җирендәге тоткан дәрәҗәсе хакында тулырак алдагы сюжетта. Без менә хәзер Махачкала шәһәре читендәге Тарки поселогы зираты янында. Әлеге зират бик борынгы, аның 300 елга якын тарихы бар. 2002 елдан биредә яңа каберлекләр инде рөхсәт ителми. Шушы зиратта безнең милләттәшләребез дә мәңгелек йорт тапканнар. Әлеге борынгы зиратта татар-башкорт дин әһеле Дагыстанда бик хөрмәтле һәм дәрәҗәле кеше Баязит Шәйх Хайруллин да җирләнгән. Милләттәшләребез бу кабергә эзләрен суытмыйлар. Һәр даим килеп шәйх рухына дуга кылалар. Аъузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Ар-рахманир-рахим. Малики яумид-дин. Баязит Шәйх Хайруллин 1871 елда Уфа шәһәрендә туып үсә. Оренбург мәдрәсәсендә укый, шуннан соң Владикавказга китә. 1918 елда Махачкалага күченә, 1950 елга кадәр имамлык итә. Авырлыкларны да күп күрә ул. Аны раскулачили, и он ереде по квартирам скитался. В конечном итоге ул мәчеттә, вот Малыйнада бар мәчет, шул мәчеттің азбарында бір комната берділер, шунда бабай да, әби да тұрды. Онан соң бабай өлді, әби өлді, и в общем шул үйден кеттілер барады. Ләйлә ханым Баязит Хайруллинның оныгы, шәйх 2 тапкыр өйләнгән була. Беренче никахтан аның 4 баласы туа. Хатыны бик иртә үлеп китә. Икенче никахтан 2 баласы. Безнең бабай бик динле, кешелекле иде дип искә ала оныгы. Һәр үйгә йөрийди, атна кичкене в четверг. Бөтен үйләрдә укып чыга иде ул. Барында ул беләйди. Аннан соң 2 ир кеше сугышка барырга җыена иде. Бабайны күргәннәр, Баязит мулла, без барабыз сугышка, тукта балалар дигән. Булай торып күзен йомганда, син 3 көннән үйгә кайтасың. Бармыйсың сугышка, син эләкмисең. Икенчесенә әйтә: "Ну балам, хайырлы юл. Только әйтмәгән анарга, что син анда сугышта үлеп калырсың" дип. И шул кеше действительно үлеп калган, икенчесе монда 3 көннән үйенә кайткан. Киләләр иде бабайга, даже вот авырган кешеләр бик лекарь иде, и лечил бөтенесен.
Баязит Шәйх Хайруллин турында төрле дини басмаларда бик күп истәлекләр язылган. Руханиның укучылары да илебезнең төрле төбәкләреннән була. Ислам динен өйрәнергә теләгән һәр кешегә ярдәм итәргә омтылган. Дагыстанда Шәйхның изге гамәлләрен онытмыйлар. Тарки поселогында 2010 елда аның исемендәге мәчет ачыла. Эта мечеть построена нашим односельчанином шейхом Муртазали Афанди. Очень много слышали про шейха Баязида. О нем очень хорошо отзываются в нашем поселке. Есть до сих пор старики, они помнят его, рассказывают о нем и говорят о его даже в чудесах некоторых они рассказывают. Поэтому мы решили, так как его зиярат тоже здесь рядом находится и мечеть как раз рядом, дать его имя этой мечети. Şu kurulgandan beri şundan men budun olup işleymen. Budun neyin zat? İmam, hak imam. 5 namazını çakırabız şunla, 5 namaz kılına şunla. Ramazan ayında taravihler kılına, Mevlid ayında mevlidler okuluna. Şunla bağırda bu Müslüman millet gele. Bizim kardeşlerimiz Tataristan'dağı, Orenburg'dağı, Saratov'dağı, Volgograd'da olsun, qayda olsun. Şolar şunla gelген zamanla şunla ziyaretka geleler. Şu ziyaretka gelip şunla meclitte namazlarda kılıp, dualar da etip getirler. Ben yorayman barda Müslüman kardeşlerime bizim şu Bayezid Şeyh'e okşamağa dinge bek ulu dav var zaman, dinge bek ulu karşılık bilingen zaman şu dinni tutup özünü dinin bir de koymayla gelgen. Şolay bizde bugün hasokta dinni tutkan nüsiyemen. Şolay yaxşı, salih, vali adamlarına artına tüşken nüsiyemen bizim ümmet. Şoğar oşap inşallah biz dinimizin tutup başarsak bizim dünyamızda yaxşı olur, ahiratımızda hayırlı olur. Гүлия Садыкова, Татарлар, Дагыстан Республикасы. Нинди матур бит бу тормыш, чын йөрәгеңнән сөйләсәң, кешеләргә чын ихлас күңелдән бары бәхет кенә теләсәң. Бәхетле булыгыз, сау булыгыз.